Ertängi şeyleriniz tәмле булсын, дуслар, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Без дәвам итәбез Болгар радиосы иртәнге шәй тапшыруы Рөстәм, Эльвира һәм мин Илнар биредә. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәламнар һәм без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Килгән СМСларны да укыйгалы егетләр, алар бик күп. Мәсәлән, озын, моңлы җырларны җырлый белмәсәләр, бузып җырламасыннар иде. Бу җырны язган композиторны хөрмәт итмәү була дип язган бер радио тыңлаучыбыз кызганыч исемен күрсәтмәгән. Димәк, узын моңлы җырларны, әле шундый тенденция бар бит әле. Мәсәлән, җыр язылган, ул бит инде һәрбер композитор, укымышлы композитор язганда җырның язып куя. Нотасын андары яза, нинди темпта башкарыла, аллегровлармы, ниләрме, теге тынычракмы, көчлерәкме, бөтенесе языла бит инде аның. Үзенең инструкциясе бар. Ә кайбер башкаручылар нә шушы әкрен салмак җырны киресенчә кайландырып куя. Исә киресенчә Янәсе заманчалаштырып. Әйе. Ә кемдер киресенчә барган тиз җәһәт җырны сузып җырлап маташа инде менә. Барманды ишракларда. Бар, андый ишракларда булгалый. Егетләр, нигә кай вакыт бит әнә шундый тиз-тиз җырларны әкрен форматта да тыңлыйсы килә. Үзегез искә төшерегез әле, менә Рифат Зариповның берничә җыры бар, ул тиз башкарганы, тик әкрен башкарган вариантын да ишетәсе килә. Нигәдер анысы күңелгә ятышлырак булыр кебек сыман күп тоела. Бу Рифат Зарипов үзе башкаруында булса. Әйе. Әлбәттә. Шуңа күрә безнең радио тыңлаучыларыбыздан әле хат хәбәрләр көтәбез. Вакыт бар. Языгыз, дуслар, 8917-85-55-91-5. Җырны үзгәртеп җырлау һәр вакытта да бозу буламы, юкмы?